Yok. Senin gözlerinde yaş. Zag itip, көкке қарап тұрғанға ол. Хакым юқлығын ұнатып жібергенмін. Қолларының бет көкке қарап тұрға хақлары yok. Олар фақат осқағына қарап тұрға тиішлер. Benim niçin kiri koyduğumның sebebini sen bilesin mi? Niçin deyip, ереңне яратқанға. Şunun için ne de biliyorsun mu? Mena yaşırabırak para verdim. Ayттым бит инде минем көтәрелеп карарга хакым юк лея. Мена кара. Карама син миңа. Түбәнсенмә, мин гарип, мин шыксыз, мин килбәтсез. Мин сиңа буйрам ямсыз кеше. Мена кара. Минем күзләремә матур булып күренгәнеңне аңламыйсыңмы син? Шатлык кына күрсен иде синең ул күзләрең. Күңелеңдәге аңламавым хәерлерәк лея. Күңелемдәген аңладым. Ямсыз булсаң да акылсыз түгелсин. Юк, да акылсыз мин. Юк. Клея ләззәт дигән сүз син моны бик яхшы беләсең. Мин ләззәттән баш тартам, мин фақат азатлыкка омтылам. Сан сине бер вакытта азат итмәячәк, бер вакытта да. Я ушын аламардан. Булдыра алмыйм мин аның кулы. Син шул хәтле азатлыкка омтылучы җаның шул киртәләрендә сикерә алмыймын. Син минем хуҗамның хатыны, Клея. Ирем сине дошман күрә, газаплый, мыскыл итә. Яучын аламардан кычагыңа алмыйм. Яратмыйм. Юк. Минем өчен тагын да яманрак булыр. Төлке сыгылмалы сабак эчендә виноград тәлгәшен күреп аны үзеп алмакчы була. Буе җитмәгәч пешмәгән нәбу дип китеп бара. Хәзер менә шуны күз алдыңа китер. Пешеп җиткән тәмле виноград үсеп утыра. Аны үзеп алу бик җиңел, ул үзе авызга төшәргә тора. Ләкин төлке аңардан баш тарта. Менә шул вакытта виноград ачуыннан күгәрә башлый, шундый тәмле баллы җимешне кире кагуларына хурлыгыннан күгәрә. Ксановтан мин менә шулай итеп уҗалам. Мин сине яратмыйм. Син гүзәл, син дәртле теләк кузгатасың. Ләкин шулай да мин сине яратмыйм, Клея. Син җүләр. Син җүләр. Сынынан мин Ксановны сине азат итәргә күндерер идем. Азатлыктан баш тартасыңмыни? Мондый азатлыктан әйе баш тартам. Азатлык ул саф. Аңа фақат саф намус белән ирешергә кирәк, Клея. Аны син теләмисең? Теләмим. Юк. Зо. Мин үтенәм, мин сырыйм синнән. Минем мәхәббәтем, минем иркәләвем, син кичергән бөтен гаделсезлекләр өчен бүләк булыр. Тормыш сине котышкыч газапка дучар иткән, син кал. Шуның өстенә ямсыз. Ләкин син акыллы зоп. Ярат мине кычагыңа ал мине. Ут мине зоп, я. Минем шушы топасланган назлауларны сизү тойгысын югалткан кулларыма кара. Минем бөтен тәнем яраланган. Тормыш һәм кешеләр мине аяусыз рәвештә аяк астына салып таптадылар. Минем шушы яраланган, канга баткан гәүдәмне көчеп, аны назлап, аңа тәнең белән сорашып, нинди генә ләззәт табарсың икән син, Клея? Ләззәтмени бу? Әгәр дә үз-үземә хыянәт итә алсам, кем белә, бәлки мин бу эшкә барганда булыр идем. Язага күнеккән тәнем, тик кенә турыным, теләгең булмаса, язада күрмәс идем дип кисәтеп тормаса, кем белә? Бәлки мин синең белән кавышканда булыр идем. Урманда бер-берсен белешми кавышкан хайваннар шикелле. Нигә шулай гына әйтмисең? Чөнки күңелем түрендә камчы да җиңелми торган бер нәрсә бар. Ул бик нечкә, хәтта сизелмәслек нәрсә. Ләкин ул һәр төрле ләззәтләрдән качарга мәҗбүр итә, Клея. Нәрсә соң ул? Әйт. Ул виждан. Виждан газабы. Әйе, ирешә алмаслык мәхәббәтем минем виждан газабы. Менә ни өчен безгә хозур, ләззәт тәкъдим иткәндә, әйе дип шылдаучы иреннәрне, безне дулкынландыручы күзләрне күргәндә без башыбызны аска иябез. Фақат шул виждан газабы. Калдыр мине, калдыр ул гүзәл таң йолдызы. Мәрмәр гыйбадәтханә өстендә балкучы кояш нуры. Юл буендагы чишмәнең ялтыравыклы тамчысы, кит минем янымнан. Кит сандугай җыры. Афыкларга күмелгән ак җилкән, якты йолдыз, калдыр.
Qaldır turmuşum minəm. Üzümə üzüm xıyanət edərgə məcbur etmə min, yalğız qalırğa deyir.